Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Соқ булгыз толпаннар үзеңне һәм йорт хайваннарыңны оннан ничек сокларга? Розалар, хризантемалар яки асрлар яңа уку елына ата-аналар үз балалары өчен нинди чәчәкләр сайлыйлар? Бу көннәрдә шәһәр паркларында һәм скверларында толпаннар яңадан активлашты. Мәсәлән, Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенең травматология бүлегенә толпан тешләгәннән соң 9 пациент мөрәҗәгать иткән. Бу очраклар Кама балалар медицина үзәгендә дә теркәлгән. Үзеңне һәм йорт хайваннарыңны ничек саклап калырга? Тулырак калдагы материалда сөйләрбез. Һава торышы үзгәрде һәм толпаннар яңадан активлашты. Гадәттә пациентлар авылга, бакчага барып кайтканнан соң толпаннардан зыян күргән. Шулай ук бу бишәкләрне паркларда һәм скверларда очратканнар. Балаларда еш кына толпаннарны башның чәчле өлешендә һәм колагы артында табалар. Бу бишәкләрне хайваннар белән йөргәннән соң да алып кайтырга мөмкин. Одевать ребенка светлые однотонные формы одежды, чтобы лучше визуализировать клещей при их атаке. Одежда должна закрывать максимально участок тела, манжеты должны присутствовать на рукавах, рубашки должны быть заправлены в брюки, соответственно, заправлены в носки. Обувь тоже должна быть крытой. Бу кагыйдәләрне Шәяхметовлар гаиләсе дә үти. Алар Ярбуй парк районында яшьләр һәм көн саен балалар белән бергә йөрергә чыгалар. Шуңа күрә урманнан кергәннән соң үзләрен толпаннар булу-булмавына тикшерәләр. Сокланырга, киенергә кирәк, дөрес итеп, яулыклар бәйләргә, шапкалар кияргә, ябыграк киемнәр кияргә кирәк, аякка да кияргә кирәк. Аннары соң койткач обязательно бөтен җирне карарга кирәк. Соң чәчләрдә була бит инде ул. Колак артларына кирип, унамда казалаулар обычно. Шулай итеп, менә шулай бөтен шуланы. Толпаннардан хайваннар да зыян күрә. Шәһәр ветеринария хастаханәсендә шушы көннәрдә 3 эткә ярдәм күрсәткәннәр. Ветеринария табиблары хуҗаларына хайваннарны махсус препаратлар белән даими эшкәртү турында онытмаска киңәш итә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Яңа уку елы башланганчы сынаулы көннәр кала. Ярчалыда бу көнгә мәктәпкәчә һәм мәгариф учреждениеләрен әзерләү актив алып барыла. Исегезгә төшерәбез, бу ел шәһәрдә 1501 укучыга исәпләнгән 2 яңа мәктәп һәм 340 урынга исәпләнгән 1 балалар бакчасы барлыкка киләчәк. Өстәвенә кайбер мәгариф учреждениеләрендә капиталь ремонт үткәрелгән. Завозят учебники, последние штрихи, расставляют мебель. Школы готовые, прекрасные, современные. Каждая школа 2,5 миллиарда рублей. Каждое ученическое место обошлось государству 1 миллион 900 тысяч рублей. Якын елларда 59 балалар бакчасы һәм 16 мәктәпне этаплап ремонтлау планлаштырыла. Шулай ук аппарат киңәшмәсе вакытында Ноэль Мәхдиев мәктәпләрдә ата-аналарның балаларны эшкә җәлеп итүгә ризалыгы кирәк булмаячагын хәбәр итте. Бу федераль закондагы үзгәрешләр белән бәйле. Шәһәр мэры сүзләренчә, балаларны бала чактан ук иҗтимагый файдалы хезмәткә җәлеп итәргә кирәк. Шолы флористлары көзгө шау-шуга әзерләнә. 1 сентябрьгә нинди чәчәкләр сайларга? Бу хакта хәбәрчебез сюжетында. Ратмир Хайруллин чәчәк бәйләме турында алдан кайгыртканы. Малай апасы белән бергә укытучыларга бүләкнең нинди суммага төшәчәген белер өчен чәчәкләр сайлый. Я тоже розы, наверное, буду учителю новому покупать. Я в школу другую перехожу. Наверное, очень много цветов буду, чтобы учитель порадовался. Шәһәрнең чәчәк кибетләрендә берем көненә әзерлек инде башланды. Флористлар берничә ай эчендә розалар, хризантемаларга заказ биргән, чөнки алар елдан-ел сатып алучылар арасында ихтыяҗ белән файдалана. Чаще берут композиции, берут букетики недорогие, например, розы с хризантемами, кустовые розы, гортензии берут. Мы обычно приобретаем букет отдельно от всего класса, да, один большой, либо каждый приносит, допустим, по одной розе, чтобы из этого собрать один красивый букет.
1 сентябрга шешеклерine oldan hem şeşek kibitlerinde satıp olırga yaratалар. Şolay ota-onalar hazır birnişe tür üsümlüknün kıymetlenüün bilgililer. Beyleri yoqunça 10-13%ga ko'tarilir deb farazlana. Beyler diapazonu bir şeşek beylemi üçün 200 so'mdan 400 so'mga kadar, 300 so'mdan 500 so'mga kadar ortgan. Мы уже привыкли к тому, что осенью у нас все дорожает. Вот. А тем более сейчас прошла засуха по Татарстану. Дачники уже это заметили на своих цветах, которые на огороде. Транспортные расходы достаточно дорогие, но и курс доллара. Тут как бы все вместе. Şeşek biznesi bilgiçlere o'qituvchiga bo'lak sotib oluvni uzoqqa suzmasqa ham bo'sh qo'l bilan qolmas uchun şeşek beylemlerine oldan zakaz beriga kengash etdi. Liliya Gatina, Anastasiya Kryukova, Kirill Xabzey, Yangiliklar. Bu atnada 30 avgustda shahar halkın hem qonaqların ikilete beyram Respublika günü hem shahar günü aynan şoralar küte. Resmi tantanalar shaharning 3 rayonunda uzashaq. Bu haqda aparat kengashmasi barışında Boshqarma komiteti yetakchisi o'rinbosari Romil Halimov xabar etdi. Traditsiya bo'yicha 30 avgust Tataristonda yol kuni deb e'lon etildi. Avtoshaharda bayramni nechik o'tkazishga planlashtiralар. Bu haqda oldagi minutlarda so'zlarmiz. 30 avgust günü ertangi saat 10'da Hasan Tufan prospektinde Akvarel 2023 ko'lamli sheshak kompozitsiyalari ko'rgazmasi ishlay boshlayashaq. Shahar xalqim ham qonaqlari uchun sheshak dekorativ o'simliklar yarmarkasida sotuv ko'lamli sheshak kompozitsiyalari ko'rgazmasi uyushtirilashaq. Shulayq ustalar shahari butun Rossiya xalq san'at kasablari, hunarchilik ham dekorativ qo'llanma san'at festivali o'zashaq. 11 soatda shahar ipodromi territoriyasida milliy kurash bo'yicha yarishlar, shulayq ot sporti yarashlari o'tkazilashaq. Kun davomida Abdulla To'qay ismidagi yor bo'yinda ham Jingu parkida konsert programmasi planlashtirilgan. В этом году на Дне города и республики в программе вечера также запланировано как выступление артистов и творческих коллективов нашего города, так и известных артистов. Народного артиста Республики Татарстан Филюса Кагерова, арт-группы Хор Турецкого и рэп-исполнителя МОД. Bayramda qatnashuvchilarning umumiy soni 1000dan ortiq bo'lur deb planlashtirilgan. Jamoat imminligini yuqori darajada ta'min etilga kerak deb oziqladi shahar meri Noil Magdiyev. Безусловно, сделать все, чтобы жителям и гостям нашего города было бы на празднике комфортно. Безопасно, комфортно. Обеспечить транспортом для вечернего вывоза наших жителей и гостей после мероприятия на праздничном Майдане. Şora 21 saatda bayram saluti bilan tamomlanacaq. Liliya Gatina, Kirill Xabzey, Yangiliklar. Bu sizga yetkazgan so'nggi ma'lumotimiz edi. Men Liliya Gatina sizning bilan sog' bo'lasham ham barchalaringizga produktiv fotnalar tilab qolam. Завтра в школу! Вот что мне нужно! Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Мама, завтра в поход! Мне нужно все! Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Требуется начальник отдела качества пищевой промышленности. График работы 5/2. Вахта. Зарплата 45 тысяч рублей. Телефон 8 987 181 69 17. Продсклад «Победа». Творог 9% 300 грамм 87,50. Каша овсяная «Обед без бед» в ассортименте 5,70. Все нужное по низким ценам. Требуется супервайзер. Продукция АО «Макфа». Зарплата от 70 тысяч рублей. Телефон 8 965 610 59 19.